Башлангыч сыйныфларга әйдәман итеп билгеләнгәч, башта куркып калдым. Башымнан мең төрле уй үтте. Эшли алырмынмы? Балалар мине кабул итәрләрме? Мине тыңларлармы? Иң яхшы әйдәман нинди булырга тиеш? Беренче танышкан көннән башлап, 3нче сыйныф укучылары минем бик якын дусларыма әйләнделәр. Мин дә аларны бик яраттым. Хәзер инде барлык чараларда мин алар белән бергә булырга тырышам. Үзем белгән биюләрне өйрәтәм. Төрле кул эшләре белән шөгыльләнәбез. Тәнәфесләрдә кызыклы уеннар, бәйгеләр үткәрәм. Алар үзләре дә миңа яләнделәр. Киңәш сорап еш мөрәҗәгать итәләр. Минемчә, әйдәман булыр өчен син балаларны беренче күз карашы белән үк аңлый, тоя белергә тиешсең. Укучыларны ихлас күңелдән яратучы гына бу эшне башкара ала торгандыр. Алар өчен мин дус кызлары да, өлкән апалары да. Шатлыкларга бергә сөенәбез, күңелсезлекләрне бергә кичерәбез. Шулай ук әйдәман һәр вакыт һәм бар яктан үрнәк булырга тиеш дип уйлыйм мин. Яхшы укуы, матур итеп сөйләшә белүе, иҗадилыгы ягыннан да. Тышкы кыяфәтенә яисә мәктәп формасына аеруча да зур игътибар бирергә кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки бигрәк тә башлангыч сыйныф укучылары килеп синең чәчеңне тотып карарга, күлмәгеңнең төймәләрен күзләргә яраталар. Отрядымда балалар бик талантлы. Һәрберсе җырларга, биергә ярата. Нәфис сүз буенча республика күләмендә булып узган бәйгеләрдә урын алучыларым да бар. Шундыктан бәйрәмнәр үткәрү безнең өчен бер дә авырлык тудырмый. Әйдәман булу миңа бик ошый. Әлеге вазифа ярдәмендә мин үземне төрле яктан ача алдым. Алга таба да бу эшемне дәвам итеп, укучыларның якын дуслары булырмын дип ышанып калам. Алина Илдаровна безнең класска гел елмаеп керә. Ул безгә төрле уеннар, конкурслар оештыра, китаплар укый. Мин аны бик яратам. Әйдә бер уен уйныйбыз. Алина Илдаровна турында кем күбрәк матур сүзләр әйтә ала? Әйдә, ул матур, сөйкемле, эшчән, тырыш, безгә булыша, ярдәмче. Булды. Безнең Алина Илдаровна иң әйбәте.